Чираттагы кытлау хатыбыз Ярчаллы шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Мәзитова Мөнирә Мөнир кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Чиләбе шәһәреннән апасы Тәүхидә Күзяева, Калиновкадан апасы Равилә Ибрагимова, Атлаштан апасы Роза Рахманкулова, бер тума сеңлесе Наҗия Байбикова, Масеевкадан сеңлесе Дания Хасанова, Ишеевкадан бер тума сеңлесе Рабия Аюпова котлыйлар. Кадерле, якын кешебез безнең. Бүген синең бәйрәмең көнне иртә белән уянып, барыбыз да балачак, яшьлек елларыбызны искә алдык. 4 балалы гаиләдә бик иртә әнисез калып, әкияти матур көннәр татырга язмады. Ләкин шуңа карамастан, башкалар кебек үк син башлап 10 еллык мәктәпне тәмамладың. Аннары Кадомский тегү техникумында белем алдың. Укып бетергәч, язмыш җилләре сине Ярчаллы шәһәренә алып китте. Камский кузнечный заводта үзеңнең хезмәт юлыңны башлап җибәрдең. Аннары суперфосфатный заводына күчеп, лаеклы ялга чыкканчы шунда эшләдең син. Гомер агышы сине Ярчаллы шәһәре егете, киявебез Альберт белән таныштырып матур гаилә кырдырды. Мәхәббәттә кызыгыз Айгөл туды. Бүгенге көндә инде син 2 онык әбисе булып матур яшәп киләсең. Тормыш юлың белән канәгать булырга тиештер дип уйлыйбыз. Ни кадәр авырлыклар күрсәң дә син гомердә уфтана белмәдең. Киресенчә, ярдәм кирәк чакта барыбызга да беренче булып ашыктың. Туганлык җипләрен саклап син гомере буе хәлләр белешеп, мөмкинлегең чыккан саен кунакка килеп аралашып яшисең. Без моңа бик шатбыз. Авыл баласы буларак син уңган хуҗабикәдә, алтын куллы хатын-кыз, аш-суга да, пөхтәлек булдырырга да бик уңган син. Бүген матур туган көнең белән ихластан котлап сиңа бәхет телибез. Саулыгың какшамасын, пар канатлы булып, баланыкларыгызның бәхетенә куанып, матур гомер итегез. Без сине гел сагынып, яратып, онытмыйча яшибез. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр кичтә. Барчагыз да яшәгез муллыкта, кайгы-хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан. Табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Фәрештәләр канат җәеп торсын, сез йөрисез сукмак юлларга. Юлдаш булсын ышанычлы дуслар, юлыкмагыз явыз дошманга. Эшегездә насыйп булсын сезгә күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, бәлалардан, яман күздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Яман җирләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып, урын исләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарым исән булганда. Хөрмәтле Мөнирә Мөнировна, бар хыялларыгыз тормышка ашып, бәхетле килеш яшәгез. Туган якларыгыздан иргүле сәлам буларак матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен дип
Канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска, еллар аша изләп тапкан бәхетне югалтмаска.